Жамағат менә монда язганнар миңа кызык контент дип. Менә шул дәвам итсә дә була. Дәвам итсә дә була. Помидорлар, нәрсәләр сатып утыра. Без мәктәптә укыганда бик политэкономиямы, тагы нәрсә бик анда кызыксынмыйдыр. Әмма хәзер менә тормыш үзе өйрәтә политэкономиягә. Анда әйтәләр перекос ди. Дөрес тә менә мәсәлән, перекос. Менә алыгыз шул помидор үстергән кеше, кыяр үстергән кеше 5 кыяр 50 сум дип утыралар. Бер генә кеше түгел анда. Анда 6, 7, 8 кеше, монда гына тик аз кеше, менә теге күрше бер проспектта хаттанда Увуда каршысында анда 6, 7, кайсакта 8 кеше утыра кыяр белән. 5 кыяр 50 сум. Бер бухан кипи. Менә хәзер күрсәтегез, мәсәлән, бер бухан кипине ничек ул менә нәрсә диеләр, горючий смазочный материал, ГСМ дип атыйлар, чыгым инде шул. Салым, ягъни налог. Булар инде тегеләр 13% түләсә, фермерлар мәсәлән, бу күпмәле 4,5% самозанятый дип булса гына әле. Кем аларны тикшереп тора? Елына бер килеп сатып утыралар. Шунасын тагалык, мәсәлән, шул пешән хакында теге сөтне әйтик. Зарланган иде миңа теге юлы. Менә шауып ташлаган ик пешәнне ди. Яңгыр яуды да ширтә бәренди. Менә анарга шабырга кирәк. Ул бит үзенеке юктыр бәлки аныкы. Бер каян чакыра, чакыргач теге шауып ташлый. Зур күләмдә. Ул яңгыр ява да шири пешәннәре. Менә яңадан кирәк пешән, ширгән пешәнне сыер ашамый мәсәлән. Кыш көнне сөт китереп сатырга кирәк анарга. Кыш көнне. Ул менә шул пешән икенче тапкыр инде чапкан пешән, ул 2 хакка төшә инде лайса пешән, шулай булса. Тагы ул әйткән иде, хатта менә шушы майданларны ул хатта арендага ала ди. Чөнки вакытында кемдер электр алган, менә буларга арендага бирә дә, шулай әйтә. Шунасын тагы мин төрле фермерлардан ишеттем, аларны гел менә шәһәрдә бәйрәм алдыннан бүтән эшмәкәрләрне узып чыгалар, акча сорап. Нидән? Администрация, шәһәр администрациясеннән. Мин депутат чагымда бездән дә сорыйлар комиссиядан килеп. Алар бер алалар икән шәһәрнең кесәсеннән, икенчесе барып бездә акча юк дип эшмәкәрләрдән ала. Менә шулай шул шәһәрдә инде бер төрле, авылда мәсәлән икенче төрле. Ул булай да кибеттә табигый ризыклар кызганычка каршы азаеп бара. Элек базар тулы, сөт, каймак, әллә нәрсәләр саталар, хәзер юк, сыер тотмыйлар, чөнки юлына күп акча китә. Шуңа күрә 1-2 фермер ни барысы бар. Элек күбие. Мин шәһәрнең проспектларын узганда күзгә ташланадыр, тегендә торадыр сөтнең мише шунда тәгәрмәч белән, тәгәрмәчтә монда торадыр. Хәзер кызганычка каршы менә беләм, ул шәһәрнең 2 читендә генә тора, берсе мәсәлән торадыр базарда, хәзер ул анда тормый. Крашын хатны, аның ире урыс, татарча сөйләшә торган. Шул күрмим мин аларны. Баллары кызыксынмый. Авылда бер ширек өйдә торды, чөнки вакытында әле сельская жизнь газет журналисты килеп киткән, аны фотога төшереп хатта чыгарган. Нинди хәерчелектә ширек йортта тора дип үзе фермер. Без бит карыйбыз капитализм. Әле мин вакытында редакциядән киттем, 15 ел эшләп. Шунасын теге депутат вакыты узгач, мине башына ашый башлады, шакый башлады, баш мөхәррир. Шуңа күрә мин үзем аеры газетым
медицина хакында, медицина турында газет чыгара башлаган идем. Типография барсам, анда гел мине талыйлар. Хатта алар уйлар, бу эшмәкәр булгач байдыр дип бәлки. Берсе хатта миңа кемдер әйтте, мин уйлаганым синең теге нәшрият, типография ягъни синең бар дип шулай әйтәм. Каян? Икенчедән алар сине акча килеп тора дип уйлый. Ничек инде газет чыгарып әйттем бит, ул миңа 1 сум 47 тиенгә төшәдер газет. Мин аны 2 сумга тапшырадыр. Аны бер ханым анда 5 сумга сатып торадыр. Сатса 5 ауны миңа ашарма җитә. Ул вакытта әле акча юк хатта. Әйе, ул 2000 елны башлап киткән шул чакта. Мәсәлән, 5 ауны аладыр ул теге минем базардагы нәрсә дип атыйлар әле. Участковый милиционер шул хатта алар кушканнар янарга. 5 ауны алдылар да биргәннәр. Ул ди 3 сум, 3,5 сум куша да көненә 5 ауны сатса, менә анарга ашарына акчасы бар. Ә мин мәсәлән шул 53 тиенгә 53 тиенме? Әйе, 53 тиенгә шулай эш итәдерим хатта. Менә шундый хәлгә килмәдеме бу безнең менә сөт сатучылар? Урамда әбиләр аны кытыртып куя. Алар зарланган була. Әбиләр, әле минем бер апамның, монда бер туган апамның сөйләсәм инде сүз була инде. Кодагые бар. Кодагыйның нидә ди книжкасында 800 мең акча бар ди сату аркасында ди менә. Шуңа әйтәсем килә, ул белмим. Шул сату файда китерә. Әле миңа вакытында монда бер нәрсә дип атыйлар әле. Сәүдә оешмасы бар иде ул. Берничә инде мин алар сәүдәне газетә язып барган хатта. Сәүдә оешмасы. Шунда миңа сөйләгәннәр, ул әйтте. Сәүдә ул ди бер кашанда файдасыз булмый ди, ул файда китерә, ни итсәң дә файда китерә ди менә. Менә шундый хәл дөньяда ул җәмәгать. Шундый хәл ки, ни, булар бер мизгел әле сораган помидор алар кояш шул теге нидә яшел шул яшелчак нәрсә инде огородта ятып шунда пештеме? Шулай дисә дә була диде. Мен аны игътибар итәргә кирәк. Ул бәлки үзгән дә аны пешеп җитмәгән, тизрәк өенә ташлаган, ул өйдә пешкәндер. Чөнки анда пешсә бит шыри башлый ул помидорлары. Шуңа күрә хатта алар бары да бер төсле формалары кайсы вакытта әллә каян алып складтан каян теге мелкоптовыйдан алып саталар. Сиамские близнецы дип атыйлар бит. Шун кебек бер-берсенә ошаган булалар хатта. Формалары да төсе дә хатта халыкны алдап, авылныкы дип, үзебезнеке йортныкы дип хатта кемдер акча эшли менә. Зарлана менә. Ул акча кешене акрын корт шикелле ашый. Менә корт алманы ашый бит. Шун кебек сәүдәгәрне дә күңелен ашый ул хатта. Әле бер вакытта базарда берсе әйткән, менә бүген күп сата алмадым. Әйтәм, исәнлегеңә шатланып йөрсин. Исәнлегеңә. Әнә әйтәм, күрсәттем анда загыйф кешеләрне. Әйтәм, алар менә алай түгел бит. Син бәхетле. Шуңа күрә ул сатучы кайсы вакытта бара-бара акча көн сайын ала бер көнне акча кермәсә, әйтерсең харап булган шундый ни. Алар шуң белән күңеле уйнап тора. Әле теге казак халкында әйтәме? Ярлының күзе уйный ди, байның ди кулы уйный ди. Әле шулаймы, әле икенче төрлеме? Әйтәс килә. Шуң белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау йөрегез.